Татар Америкасы буенча сәяхәтебез дәвам итә һәм бу юлы без кыйтганың көнбатыш ярыннан көнчыгыш ярына күчәбез. Дөресрәге, һәр ике ярда яшәүче татарлар белән танышуыбызны дәвам итәбез. Нью-Йоркта көз. Дөньяның кайнап торган шәһәре булган бу кала беркайчан йокламый, һәм бирегә көн саен меңләгән кеше агыла. Һәркемнең Нью-Йорк кояшы астында үз урынын табасы килә. Алсу тумышы белән Ташкент каласыннан 90нчы еллар уртасында аның гаиләсе Үзбәкстаннан Америкага күченә. Һәм шулай итеп 12 яшьлек татар кызы укуын гап-гади Нью-Йорк мәктәбендә дәвам итә. Миндә сорыйдылар high school'da мәктәптә. Американча high school булачак инде. Сорыйдылар, син кемсең син? Син менә рус телендә сөйләшәсең һәм Үзбекстаннан килгәнсең. Син урыс буласыңмы? Мин шул җавапка шул сорауга җавап таба алмый идем. Мин үземне Мәскәүдән әйтә идем. Ташкентта туган Алсу татар телен гаиләдә өйрәнә. Әтисе дә, әнисе дә, бабасы да, әбисе дә татар моңына гашыйк кешеләр. Хәер, ул хакта бераз соңрак. Ә менә Туран Американың Калифорния штатында туып үскән. Ул да туган телен гаиләдә өйрәнә. Татар дөньясына танылган шәхес Шәмсия апакайның яраткан оныгы ул. Татарча сөйләшергә ул нәкъ менә дәванисеннән өйрәнә. Һаман безгә әйтәләр татар теле сөйләгез, үз арабызда татар телебезне онытмаска. Шул яш вакыт белән шул чынайды әйткәннәр дә без безлек инде татар теле инде. Әни без инде мусулман кешесе булгаштан белгән дугаларын өйрәтә торган иде. Үз мусулман динебездә үстерде. Монда килгәчтен инде мин 2 айдан соң таныштым төрекләр белән. Алар мәчеткә йөриләр иде. Мин уйлыйм, шушы яшькә җитеп, мин әле намаз укый белмим. Мин шул чак тиз өйрәндем, аны бер көндә өйрәнгәнмендер ул тагаларны. Сразу бардым, намазлык алдым, диспе алдым, бастым да, мин әйтәм, Ходай Тәгалә белән сөйләшәләр бит дип, сөйлә намаз укый башладым да килгәчтем. Энҗе апаның үз тарихы. Ул Мурманскида туган. Әнисе татар, әтисе урыс. Бөек Ватан сугышы башлангач, аның гаиләсен Татарстанга эвакуациягә алып китәләр. Әтисе сугышта һәлак була. Энҗе апа Мөслим районында үсә. 20 яшендә кияүгә чыгып, Украинаның Донецк шәһәренә китеп бара. Косметолог һөнәрен үзләштерә, кремнар белән эш итә. 94нчы елда ул бала караучы булып Америкага китеп бара. 55 яшенә җиткән татар хатыны үзенең тормышын 180 градуска үзгәртергә куркып тормый. Авыр эшләп без авырлыкка шул чаклы өйрәнгән, что монда бернинди авырлыкны да сизмәдем мин. Эшләгән кешегә Америкада җул ачык. Яшьләр өчен, если алар тырышлы укыйлар икән, алар бик күтәрелергә мөмкинлек бар монда. Энҗе ханым Нью-Йоркта инде 17 ел тора. Әмма Илдарның күченүенә 2 генә ел әле. Ярчалы егете, күп кенә студентлар кебек, 2009 елда җәйгә эшләргә дип Америкага китеп бара. Һәм калырга карар кыла. Баштан минем күп монда каласы килмәде. Яратмасын, котасым, дип уйладым. Аннары шул без килеш торып яшәп, кешеләрне күреп, аралашып, шулай калырга дип уйладым. Алсуның әти-әнисе татар җанлы кешеләр. Кызларына 18 яшь тулгач, аларга менә дигән бүләк ясый. Казанга сәяхәт оештыралар. Һәм шулай итеп Алсу гомерендә тәүге тапкыр тарихи ватанына бара. Камал театрына юл тота, татар спектаклен карый һәм татар театрына гашыйк була. Безнең татар театры шундый көчле, шундый матур. Бродвейгача эшләргә була. Безнең татар актерлары шундый талант актерлары һәм безнең постановкалар шундый матур, шундый кызык, шундый халык турында. Анарга син бәйлисен үзенең тормышына бәйлейсен. Тора бара Алсу Америкада да татарларны эзли башлый.
Ул чорда Вашингтонда яшәүче бер татар егете интернетта татарлар өчен махсус форум оештырып җибәрә. Ул форумга Алсу да кушыла. Аннары Нью-Йорктан тагын бер татар егете табыла, Чикагодан да татар кешесе яза. Шулай итеп 2001 елның язында алар, бер төркем яшь татарлар, бергә җыелалар. Пенсильвания штатында татар яшьләре җыенын оештыралар. Чарада 15ләп кеше катнаша. Сөйләштек татар тәмле нәрсәләрне алып килергә, кемгә нәрсәгә оста. Һәм бездә булды кешеләр Казаннан, кем белде, ничек Сабантуйны үткәрергә. Шунда без уеннар үткәздек һәм таныштык. Шуннан башланды да инде данлыклы tatarusa.org сайтының тарихы. 2000 еллар уртасында Америка татарлары нәкъ менә әлеге сайтта аралашты һәм бер-берсен табышты. Энҗе апа исә татар кешеләрен башка ысул белән очраткан. Автобуста барганда мен сорадым, ничек шушындай Кинсхайвенны табырга дип. Хәзер бит килде дә миңа әйтә башлады. Урысча әйтә башлады. Ишетәм, что ул урыс түгел, что это мусульманлыгы бар. Мен әйтәм, нинди милләтсез? Мен де татар ди. Ey Rabbim, мен әйтәм, сине Ходай Тәгалә миңа җибәрде диттем. Мин дә татар дим. Шулай итеп Энҗе апа миллионнар яши торган Нью-Йорк каласында тагын бер татар кешесен таба. Ул кеше аңа яхшырак эшкә урнашырга ярдәм итә. Энҗе апаның тормышы җайлаша, ул ниһаять гомере буе эшләгән эш буенча косметолог булып эшли башлый. Һәм берникадәр вакыт узгач, ял итәргә дип Флорида штатына китеп бара. Шулай океан буенда кояшта кызынып яткан вакытта ни күрсен? Йөзеп килеп чыкты бит бер кыз, яшь кенә, матур йөзле, үзегә битеннән нур килә. Но мен әйтәм, откуда ты такая русалка, мен әйтәм. Мен дә татар кызы. Астагфирулла, сине бит инде фәрештәләр китерде миңа дип. Менә шулай итеп судан килеп чыкты татар кызы. Шул татар кызы инде мине татар кызы белән сөйләшә башлаган, татар ассоциациясе турында сүз китте. Шулай итеп ул мине татар ассоциациясына барып чыгарды шул кыз. Татар ассоциациясе дигәне Нью-Йоркка әле 20 гасырның уртасында килеп урнашкан татарлар төзегән оешма була инде. Калифорния штатында да нәкъ шундый оешма эшли. Сан-Франциско тирәсендә яшәүче татарлар атна сайын җыелышып, хәл-әхвалны белешә, татар җырларын җырлап күңел ача. Туранда инде менә берничә ел татар хорына йөри. Мин үзем җырларга яратам. Мондан әввәл bir kayada jırlamıydım, belki eydagına indi, jırlıydım, araba yürütkende, radyo bilen jırlıydım ama Mine kızık jırlarga hem mındakili Tatar jırlar yanılarını da öğrenem, küberek anlayayım Tatar kültür türünde ninci artistler, ninci jırlar yazılanlar, hem sızdılar, bu mine bir kızık indi. Алсу да татар җырына үлеп гашыйк. Ул пианинода бик оста уйный. Хәзерге татар эстрадасында бик актив күзәтеп бара. Татар эстрадасы кызык, матур җырлар җырлыйлар, һәммәсе ошамый. 50% миңа ошылар нәрсә хәзер күрсәтәләр. Минемчә, хәзер алар бераз гына шундый фазада, кая алар белмиләр нәрсә яңа, нәрсә кызыктырга яңа нәрсәләр белән. Yosmaşarım iken, yolğaşarım iken, şiirlerde uzgan ömürler, yeşilliğimin tavan, sağınam beni tavan, bir nişkeydi Энҗе апа Нью-Йорктагы татар йортында мәҗлес узган сайын яңа җыр башкара. Кларатур сопрано тавышына ия булган татар ханымының җырлавы Нью-Йоркта яшәүче татарларның күңеленә хуш килә. Алсуга әйләнеп кайтсак, ул хәзерге вакытта Европада эшли. Франция, Алман илендә яшәүче татарлар белән тыгыз элемтәләр урнаштырган. Ватанына әйләнгән Нью-Йоркка кайткан сайын Америка татар яшьләре белән очраша. Рамазан аенда ифтарлар үткәрә, кыш көне бергәләп чаңгы шуалар. Җәй көне кемпингка барып, татарча спектакльләр куялар, җыелышып, татар фильмнарын карыйлар.
һәрбер очрашуда без тырышабыз бергәләшеп җырлашырга, сөйләшергә, нәрсә нинди кызык трендлар барачак Татарстанда, нинди яңалыклар, нәрсәләр үткәзәләр, һәм тырышабыз алып килергә сувенирлар, дисклар, китаплар. Нью-Йоркта Сабантуй дип буламы дип шул бер уйга килде. Ничек инде ул Нью-Йоркта, Америкада Сабантуй дип буларга мөмкин. Шул беренче уйга килде. Аннан соң бер халыкны күргәч, бик күп татарларда икәнен күрдем. Әлбәттә, Америкада яши генә башлаган чаллы егете өчен биредәге татарларның милли мәдәнияткә шул кадәр тартылулары бераз сәердә күренәдер. Ә Америкада туып үскәннәр исә моны табигый хәл дип кабул итә. Tilsiz biz kim bulabiliriz şimdi? Bunda Tatarca sinemesek biz şimdi Amerikan gene bulabiliriz ama Tatarca'da bilgeç biz bunda uzarabızda başka bir kültür var, özümüzün identity var, bütün ışıklarını açar şu kültürge hemmesi. Туранның Казанда булганы юк, ә менә Алсу инде 3 тапкыр булган. Ул гомумән Татарстан башкаласында эшләргә хыяллана. Шәһәрдә хәтта яраткан урыны да бар. Кремльдән бар бер юлы, кайда бар шыршылар. Шул бар юл шыршылар белән. Шул мин Европада яшәгәч, мин архитектураны бик яхшы беләм хәзер. Инде карыйм кайда Америкасының архитектурасы нинди һәм Европаның һәр шәһәрнең архитектурасы нинди. Шул юлдан үзгәч милли китапханам, шул менә шул минем яраткан һәм бик иң яраткан зданием шул, чөнки ул миңа шундый классиканы искә төшерә. Аларның һәрберсенең үз юлы, үз тормышы. Калифорния, Украина, Үзбәкстан, Татарстан. Ләкин һәрберсенең тормышы Америка белән бәйләнгән. Тик барыр юллары никадәр төрле булса да, алар үз тамырларын оныта торган кешеләр түгел. Tatarlar indi bütün dünyanın dört bucağında var. Benimce Allah Irak'ta da olsa Allah hemen bizimde içte yakın. Мен büyük şapkatның baştan şu bütün illerde Tatar dilini bilir, Tatar dilini okuylar. Hem Arada Tatarcha yaşayırlar kızlar. Bizning xalqimizda bor eng zo'r narsa ul iymon. Bizning iymonimiz bizni bik vaqt bizni birgalashdi ham yordam etdi bizga turli vaqtlarni yaşarga. Benim etiyim aniyim ikisi de Tatar. Ben babaka iki yakta da Tatarlar da bütün ancestorlarım indi ulim Tatar. Mina indi bu mühim Tatarlıkını devam eder ya. Her bir kişinin de özünden bir dura. Beni nerede işletseler de öz milletimin bir vaxtında işletecekti. Tatarlar olsa Tatarlıkçı değil. Bizde Tatar halkımızda big zor нәрсә бар, ул дәрт нәрсә, татар дәрте. Шул дәрт безне безгә безне йөртә төрле җирдә һәм безне мен уйлыйм, что ул безгә ярдәм итер, безнең халкыбызны туры юлда алып барырга.